Меңа бірінде пиар керек түгел, бәлки менде көбісі ойлайдыр, Фирдустагың өзіне пиар ясый деп. Айрылышу гомумән безнең татар халкы өчен матур күренеш түгел. Безнең әйтик үземнең гаиләмлеген алсак та, әти белән әни тормышында төрле вакытлар булды. Салатта кайткан булган вакытлар булгандыр. Әзрәк азгыш тавышлар да булгандыр инде ул. Шулай бит, ансыз да тормыш бармый. Барыбыз да шулай бит, әти-әниләребез колхоз вакытын, колхоз заманында дип әйтәсе килә, алда яшәгәндә барыбер шушындый бер период киләктек без балалар. Аннары бит әле әтиләр салып кайтса, каннары кызу, без чыгып та кача идек. Безгә ул Монча өлкәсендә дә җитлаган булды, сарай башларында да печәнлектә җитлаган вакытлар булды, күршеләргә киреп җитлаган вакытлар да күп булды. Безнең менә шушы тормышны, безнең шушы күренешне әниләр бер качанда урамга чыгарып сөйләмәделәр. Менә ирем шулай иткән, булай иткән, алай иткән, булай иткән, һәр вакытта да безне әйтәләр, әтиң кайта, тик кенә тор, әтиң кайта, әтиң кайтуга бөтен эшләр эшләнгән булсын, һәр вакытта тәртип булсын, чиста булсын, малларны карарга кирәк дип без әтидән куркып, һәр вакытта әтинең сүзенә чыкмый идек. Менә ул тәртип бездә һәр вакытта бар иде. Бүгенге көндә яшьләр менә шуннан да ничектер менә шусы кызганыч, аерылу вакытларында пиар ясыйлар. Һәм кирәк бит әле шундый акыл, үзеңнең яраткан хатыныңа, иреңә бер-береңә ышанып яшисең, һәм шундый авыр моментларда, салып кайткан вакытларда, сүгенгән вакытларда, талашкан вакытларны видеога төшереп, халыкка күрсәтү, бу минем өчен инде бер кыйблагә да сыймый. Дөрес, матур әйбер түгел дип әйтәсе килә инде. Мин инде Илмирага да шалтыраткан идем, аның белән дә сөйләшеп карадым, Аллаһ Тәгалә өстендә, барыбер айрысы килми. Менә ничек кенә булса да бергә булсыннар. Ул бит бергә булганда гына тормыш матур бара. Аның инде акчаның мәңге җитәсе юк, аның аркылыгына нәрсәдер җитмәгәнгә күрә генә дә тавыш чыгара кирәк түгел. Төрле вакыт буладыр, гаип атта да, тәртәдә дә. Русланга килгәндә, Руслан ул минем резидамның троюртный туганы. Инде алар бик каты аралашмасалар да, мен үзем туган җанлы кеше буларак, ничектер менә йөрәгемә бәрдемсең, ират буларак та, мен аны ират менә шу юлына чыгарасы килмәй, бер һәр вакытта да сөйләм инде мен аны турысын әйтәм, алдарга бирмәс. Бер курсан эшә күрмә, бер курсан шит юлга китә күрмә, бер курсан алай итмә, булай итмә дип инде һәр вакытта да мен анарга шундый хәл ишетүгә иң беренче шалтыраттым. Һәм мен анарга һәр көнне шалтыратып, ул мине шалтыратып сорый, Фирдус нишләргә, сабыр бул, матур бул, балаларыңа игътибар бир, Илмирага чәчәкләр бүләк ит дип инде киресенчә кушылдырасы килә. Инде үземнең концертларга да алып баргаладым, рухи кеше күтәресен сынмасын дип. Мораль яктан да инде ул бик нык сынган иде. Фирдус инде мин халык алдында көлкегә калдым дип инде. Юк, Руслан берни көлкегә калмадың. Һәрберебезнең тормышы үзенә, беребездән килергә монда инде килерлек юк. Шуңа күрә андай әзрәк минус плюс вакытлар була. Шуңа күрә минем инде киләчәктә өметем шулай. Кушылсыннар, бергә булсыннар. Без алардан китәбез матур дуэтлар, без алардан китәбез матур җырлар. Икесе дә моңлы, икесе дә бик матур җырчылар. Һәм мин аларга бары тик менә уңышлар телим. Гаилә уңышы да, иҗат уңышы да. Рәхмәт.